Biz prямой эфирда. Рәис абый, сәнмесез? Сәнмесез? Biz bugün rayonның бик эшчән, күренекле кешесе янында. Азрак кына кеше кирсен дә башлыйбыз. Бер кеше кирмәде пока. İlyas abi, өзігізді теге әңгәмә құрған шикелле сораулар бирсәгез була инде басып карарга. Вали тигерсен. Биребез алар ошонда кеше. Рейскә бирдем инде мен әйтә, ошо машинаның тарихын сөйләп китәл. Баштапмы? Менә килеп җиттек без башка, Рәис абый яна килеп җиттек. Исән сау, Аллага шөкер. Дайбеде абитка хәтле булмаган тур эфирны дәвам итик, Рәис абый. Әйдәгез. Шушы машина тарихыннан башлыйк ди Ильяс абый менә сүзне. Безне дә таныштырыгыз әле, Ильяс абый белә инде аның. Бу машина 2001 елгы. Бу машинаны аларга бик кызыгып йөрдем. Акча җитеп бетми. 50 мең акча бар. 50 мең кирәк. Шуннан әти чакырып алды. 3 малай без. Абый Казанда урнашкан иде. Энекәш армиядан кайтып инде шу авыл тирәсендә йөридер иде. Мин инде авылда калдым. Мин авылда калгач инде әти әйтә, "Менә 50 мең акча бар" ди. Рәискә дә акча кирәк ди. Данискә дә кирәк ди. Менә бу йортта кайсыгыз кала ди. 50 меңне бирәм ди. Ләсә нишәтесез ди. Шуннан Данис әйтте инде, "Мин авылда калмыйм әти. Мин Казанда эш белештем. Мин Казанга китәм" диде. Шуннан соң әти 50 меңне чыгарып бирде. Миңа 65 килограмм килде. Ана инде Казаннардан килеп тә төшереп бирделәр әле. Бу нинне, үгезләрне. Мине чакырып алдылар. Лесудан апчып китте ул сайт. Мен нәрсә килделәр икән, тагын нәрсә сорыйлар икән. Мин нә дигәнем? Ике кеше тора, бер оператор бар. Үгезне җитәкләп чыккан идем, оператор чыгып иште. Капканың теге ягына. Сүзмиме дип. Моны инде бу пишмәккә сеңдә теге абзый. Син моның белән нишисең бу үгез белән ди. Мен әйтәм, бу үгезне фирмада үгезләр калмады хәзер. Ясалмарлык белән каплаталар, хуҗалык. Мен әйтәм, ясалмарлык белән бик каплатасылар килми, монда киләләр дидем. Шуңа теге кеше әйтә, син дим, безнең ди акчаны кисә торган кеше икән ди. Ну теге билим нидән килгән икән, биек таудағы. Элитадан. Элитадан килгән теге, орлыкны итмиләр инде дип. Булар әллә нәрсә әйтмәделәр инде. Шулай диделәр дә, алар картка төшерделәр дә, теге мине кертеп операторны, абый сүзмиме алды, бу төшерделәр. Аннан киттеләрның теге бер нәрсәләрне ишетмәдем мин. Нашар якларында, әйбәт якларында дигәндәй. Менә шулай булды инде. Мин тавыкларны да бел. Бу келәт бу? Теге якта тавыклар. Монда келәт, монда ашлык. Тавыклар янына кирә. Менә ашлыкны да әйтеп тартмыйдыр ие. Менә мамыклар ясый инде. Менә һәр терлеккә аерым культура. Менә монда арпа динем. Сыерларган иләгә башак бирә. Менә монда сылу аның ватка. Менә монда инде ике төрле будай, каты будай һәм йомшак будай. Алар шибиләргә теге каты будайны ашатам башта ибәт үстерә ул. Һәм син тавыкларга пешереп бирәм инде. Пешереп ниткәндә инде һәрберсе аерым менә шулай дип сатып алам. Ел ярымлык ашлык минем монда тора. Сине кичекеле булмасын авылдагы. Рәис абый, монда бик каты сорау бирәләр. Быел кар күп булды. Җәй көне дә явым-төшем бик күп булыр микән? Ничек көтелә икән? Ничек уйлыйсыз дип. Менә Сезнең фараз. Минем фараз буенча менә бүген февральнең 7-се. 7-се бүген. Менә кыш башланганнан бирле, декабрьдән бирле 7 февральгә хәтле 10 көн аяз көн булды. Декабрь, январь, менә февральгә. Калган көннәре болытлы һәм карлы. Быелгы җәй яңгырлы һәм салкын булачак. Быел сулы уңачак, каштүп пешәне уңачак быел. Быел бал булмаячак. Бал булмый быел. Ни өчен дигәндә, менә бер елны хәтерлим, шундый ел булды, бал булмады, кортларны җәй буе ашаттык. Әле менә шунысын әйтәсе килә, бал яраткан кешеләргә хәзердән бал алып калсыннар дип әйтәсе килә минем. Ни өчен дигәндә, бал кыйммәт булачак. Әле менә бүгенге көндә әле умартачыларда узган ел безнең инде бал әйбәт булды бит. 1000 ярымнан бал алырга була. Менә мин узган елда әйткән идем. Кырлык килә, алыгыз пешәнне арзан вакытта дидем. Алыгыз саламны дидем. Шаммадылар. Бер мала килеп рәхмәт әйтте, абый шул сүзең өчен рәхмәт, алдым мин, уңдым дип. Менә 3000 хәтле булды бит пешән. Саламнар 1200 сум. Менә киләсе елга мин шундый быел инде, быелгы фаразлар менә шулай ира. Әле тагын шуның хәтле кар явачак.
Менә әле яуган хәтле кар явачак. Аны февраль аенда, мартның 20-сенә хәтле кар явачак. Бар икән. Әле бик көчле бураннар булачак. Кар көрүчләр күп икән әле. Менә шундый ярак. Көзгә арыш бик уңачак һәм сулы. Аның арпасы ниләрдә? Булай да булай инде. Ну тегеләрне яшь төнлек бирсәң инде, мен атасыран кеше сулы кирәк бит инде. Сулы чәчтә алар уңачак. Демәк, җәй нинди булачак дигән сорауга, җәй яңгырлы һәм салкын булачак дип җавап бирде Рәис абый. Ярар. Рәис, әйдә. Булар башкарып. Бу эшләр булды инде. Ие, тур эфир барабыз безнең. Яр җылы. О, Рәис абыйның гармуннары тизилеп тора инде анда. Үтә торсам буладыр име? Рәис абыйның гармуннары. Әле генә кушылучылар өчен әйтеп китәм. Без Ашбашта яшәүче Рәис Шәкүровта кунакта бүген. Аның хуҗалыгы белән танышабыз, аның эшчәнлеге белән танышабыз. Аның хезмәте шул инде. Бара торган җиренә 3-4 километрга мин машина кабызып йөрмим, ат белән генә китәм. 8-9 километрга да барып кайтам. Скоростной yol, bütün yeginde tartası bakanlarına sarısını yap. Tamam bir YouTube күрсәтегез әле. Төшермәм видеога. Ярыймы? Ана, әйдә. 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 Şik. Бардыга, şik. Şik. Şik, назад тисәк китми инде. Бу саташаны. Татараты. Татараты. Şik. Şik. Әйдә. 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 Şik. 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 Şik әйдә, şik. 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 Молодец, карлыгач. YouTube'lara koyarga була инде.